кооператив не берут. Молодец, так держать. Бүтін жерге робот қойып болмай, әмма цифрлаштыруны ришватчылықтан құтылуның бір юлы дейлер. Форумға яшьләрнең күбесе шундай идеялар белән килә. Студент Роберт Нугуманов үз проекты өчен 1,2 миллион сумлык грант тоткан. Мобиль кушымтасы икенче чималны кабул итү пунктларының эшен ачык итүдән гыйбарәт. Это может помочь бороться с коррупцией тем. Трак коммуналь тармакны бу юнәлешен цифрлаштыру ришвәтчелеккә каршы булачак. Хәзер бит икенчел чималны кабул итүчеләр ниндидер гаражларда эшли, исәпне ничек алып баруларда аңлашылмый. Республикада ришвәтчелек күрсәткече узган елгыдан 2%-ка кимегән. Ил күләмендә исә быел бу төр җинаятьләрдән килгән зыян 45 миллиард сум белән исәпләнә. Это тля, который как ржавчина разъедает не только экономику нашей республики, но и доверие к властям, действующим законом. Это и расклевает нашу молодежь, которая видит, что кто-то обогащается незаконным методом, способом, и оказывается, и так можно жить. Бу яшьләр ришвәтчелеккә күз йомарга риза түгел. Менә студентларны тулай торакта урынлы итү мәсьәләсен күтәрәләр. Сделать прозрачную систему заселения в общежитие. Урыннар бирү системасы ачык булырга тиеш. Кемнәрдер тулай торакта бүлмәне 3нче затлар аша ала, әле тагын комендантларның ремонтка, буяуга дип акча җыю гадәте дә бар. Яшәү урыны буенча баланы 1-10 сыйныфка урнаштыра алмаучы ата-аналар гозерендә җиткерделәр. Тәкъдим итәбез edu.tatar.ru сайтында айрым раздел ясарга, вкладка ясарга. Шушы механизм аша ата-аналар күрәчәкләр аның баласы нинди рейтингта тора, һәм дә инде кайсы урында тора. Бу мөмкинлекне уйлап карарга кирәк. Аны без бөтенсендә карарбыз. Андый проблема бүген бар. 1-нче класслар, 10-нчы класслар керүгә. Грант акчаларының ничек тотылуы да ачык күренергә тиеш ди яшьләр. Бүгенге тәкъдимнәр арасында кызыклылары да, бәхәслеләре дә булды. Этик студентлар комиссиясе вәкилләренә имтиханнарны күзәтеп торуга рөхсәт бирү. Гүлназ Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы.